Җир шарында булган иң җылы теләкләрне бергә җыеп, бүген безнең өчен бик кадерле булган кешебез Куликов Усман Айсеевичка бәйләм итеп төреп бирер идек. Сөеклебез 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән котлап аңа җылы теләкләрен без әтисе Айса Идрисович, әнисе Наҗия Хасановна, яраткан тормыш иптәше Нурия, татлы балалары Диния, Камил һәм Камилә, кайнанасы Нәзирә Вилдановна, кайнатасы Арслан Зияддинович, абыйсы Рафаэль, Роза һәм племянниклары җиткерергә ашыгабыз. Бүген җир шарында иң яраткан һәм иң кадерле булган тормыш иптәшем Усмановның матур бәйрәме. Әлбәттә, беренчеләрдән булып үзем котлап китим дип башлаган хатны яраткан хатыныгыз. Зур галәмдә 11 ел элек безнең карашлар тоташып, бер-беребезне таптык. Мәхәббәт җимешләребез булып үсеп килгән 3 татлы балабыз, Диния, Камил һәм Камилюшкабыз хисләребезне тагын да ныгытып хөрмәт өстәделәр. Икәү бергә без озын гомер юлы буйлап атлап киләбез. Минем теләгем бу юлның очсыз-кырыйсыз булуы. Бары син, алтыным, миңа олы шатлык һәм бәхет бүләк иттең. Җир шарында иң кадерле кешем минем өчен булсаң, балаларың өчен иң яраткан әти син. Гаиләбезнең ышанычлы терәге, нык таянычы син, йөрәгем. Көндә язмышыма рәхмәт укыйм, икәү булып бәхете татытканы өчен. Гаиләбезне саклап яшәгәнең өчен яратам сине. Икәү бергә булсак, бернинди авырлыклар да безгә куркыныч түгел. Мин гел синең янәшәңдә булырмын. Эштән сагынып, каршы алып, җылы гаилә учагыбызны саклаячакмын. Минем тормыш иптәшемнең туган көне бит бүген. Иң беренче тиешле мин әйтергә котлау сүзен. Теләкләрем күп әйтергә, бул син гел дә ягымлы. Елмай гына күрсәң әгәр минем усал чагымны. Мин булай бит, тик яратып әйткән булам шелтәләп, күзләр тимәсен дип кенә тиргәмим бер дә теләп. Телим сиңа сәламәтлек, ак бәхетләр күп итеп, шатлык сөенечләр килсен, уңышлар торсын көтеп. Озын гомер телим сиңа, көннәрнең кояшлысын, төннәреңдә насыйп булсын күрү айның яктысын. Ә без, мин дә, балалар да яратабыз үзеңне, туган көнең котлы булсын, дип тәмамлыйм сүземне. Гаиләдә көтеп алынган икенче улыбыз, нәсел дәвамчыбыз булып туган балабызга да 35 яшь тула. Тулы гаиләсенең олы башлыгы булып җитешкән улыбызга карап канәгать һәм рәхмәтле булып гомер кичерәбез. Татлы оныкларыбызны бүләк иткәннәре өчен аларга киленебез белән рәхмәт укыйбыз. Балабыз, сиңа карыйбыз да, тырышлыгыбыз бушка китмәгәнен аңлап сокланабыз. Тырыш, тыйнак, сабыр булып җитешкән ир-атка күзләребез тимәсен. Горурланабыз синең белән һәм беләбез, синең гаиләң ышанычлы кулларда. Нуриябез белән бергәләп, балаларыбызны башлы күзле итеп, безне бәхетле кылып, яратышып гомер кичерегез. Синдә шаккатырлык матур сыйфатлар күп. Шуның өчен дус туганнарың да сине хөрмәтли. Яхшы кеше булу сәбәпле, барасы гомер юлларыңда гел ак төсле сызыклардан торыр дип өметләнәбез. Бәла-казалар сине шитләтеп узсын. Һәр вакыт янәшәңдә без барын онытма. Гел ярдәм кулы сузарга хәзер торабыз без. Туган көне белән котлап, шигырь язам улыма. Августның кояшлы көнендә алган идем кулыма. Улым минем, күз нурым, йөрәгемнең назы син. Аллаһы биргән бүләгебез, тормышыбыз терәге син. Якты булсын улым көнең, татлы булсын төннәрең, көләч булсын һәр чак йөзең, матур үтсен көннәрең. Кадерле киявебез, без дә бу котлау сәламен дәвам итеп үз теләкләребезне җиткерик. Усманыбыз ул үз улыбыз сыман бик кадерле кеше безнең өчен. Балабыз Нурияне бәхетле итә алган улыбызны ничек яратмыйк? Гаиләсен авызына кабып, көн-төн алар өчен тырышып эшли. Кул аякларың сызлаусыз, пар канатларыгыз сынмастай булып яшәгез. Гел сезнең яннарыгызда без булып, олы бәхетләрегезгә куанып торыйк. Киявебез 35-ен бүген бер үк каршылый. Бәйрәменә җыелыштык менә аның аркылы. Барыбыз да саулык тели. Иң мөһиме шул инде. Исән-имин, гел бәхетле киявебез бул инде. Кадерле Усман Айсеевич, юбилейгыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
бар жиған. Біз битирген bu dunyoga бақытке туған. Әйтә торган сүзләрем бар тик сиңа гына. Сабыр итеп бүлдермичә тик тыңлагына. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың жанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың жанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Әкият тылсымы барыдыр бу мәхәббәттә. Ярата белгән йөрәкләр ул мәрхәмәттә. Яратып сөеп яшәргә язсын гомергә. Җан яратам ярлар белән бергә гомергә. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың жанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың жанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың жанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың жанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда,